Оныттың микән әллә мине? Рояз Фасихов башкарган бу җыр Болгар радиосы дулкыннарыннан төшмәде диярлек. Хит парадларының иң югары баскычы белән бер рәттән халык күңелендә яулады ул. Быел Рояз Фасихов 7-нче тапкыр Алтын йолдыз сынын алачак. Болгар радиосы премиясенә лаек башкаручыларны тамашачы үзе билгели. Минем өчен татар телендә оештырылган, үткәрелгән һәр проект ничектер бик сөендерә. Ул безнең телебезне, сәнгатебезне, мәдәниятебезне саклауны дәвам итүнең бер рычагы булып тора бу көндә. Шуңа күрә теге шаң суккан вакытларда татар теле бетә дип мондый проектларны оештыру, аларны иганәү, оештыручыларга, кемнәр булышкан шуларга бик зур рәхмәт әйтәс килә. Бик яратам ул проектны. Ел ахырында инде ул безне көтеп алабыз. Быел да булыр микән, эләгер микән? Автор башкаручы Мурат Гайсин да быел йолдызлы булачак. 2 ел элек иң лирик җыр номинациясендә тәүге премиясын ала ул. Быелгысы әлегә билгеле түгел. Иң зур бүләк халык мәхәббәте ди Мурат. Мин инде илһамланам. Һәр иҗади кеше кебек төрле әйбердән, табигатьтән дә, мәхәббәттән дә. Балам да тулды менә Аллага шөкер. Бу премия тагында безне илһамландыра һәм көч бирә инде алдагы иҗат җимешләрен чыгарырга. 30 җырчы, 30 номинация. Халык мәхәббәте иң популяр җыр, үлемсез хит, ел башкаручысы, татар эстрадасы легендасы, гаилә дуэты һәм башкалар. Кемгә нинди номинациядә Алтын йолдыз тапшырырга икәнен Болгар радиосының сәнгать советы билгели. Исемлек исә халык яратып белгергән, котлау хатларында еш сорап язган җырлардан төзелә. Алдагы елларда безнең иң оста аранжировка остасы дигән номинациялар бар иде, ел продюсер дигән номинациялар бар иде, иң популяр җырлар авторы кебек номинациялар. Быел без инде җырчылар белән генә шикләндек, чөнки авыр җыр, пандемия җыры, концертларда бик гөрләп бармый, тукталып тора, иҗатта бик гөрләп бармый дип әйтергә кирәк. Төп максат халык күңелендә үз урынын тапкан җырларны барлап алтын фондка кертү. Быел Болгар радиосы милли премия исемен җисеменә туры китерергә уйлый. Миллилек сәхнә бизәлешендә дә артистларның образларында да чагылыш табачак. Бу күлмәк татар милли орнаментлар белән тагында матур булачак, әйме үзі? Алып баручыларның сәхнә күлмәкләре милли стильдә тегелә. Миллилекне менә сүз белән генә әйтеп түгел, аны күреп, аны өйрәнеп, һәм инде әлбәттә милли бизәкләргә игътибар итеп эшләү кирәктер дип уйлыйбыз. Пандемия сәбәпле премия онлайн форматта үтәчәк. 8 ел буе пирамида концертлар залында узган тамашаны гадәттә 1000 кеше карый. Узган ел турыдан-туры эфирда аны 600 меңнән артык тамашачы күргән. Тантананы һәркем трансляциядә ТНВ һәм ТНВ Планета каналларында, Болгар радиосы дулкынында һәм интернет-платформаларда карый алачак. Здесь артист пытается быть еще сильнее. Тамашачысыз залга җырлау бик авыр. Артистларга тагы да көчле рухлы булырга туры килә. Чөнки бар мәгънәне алар бер объектив аша җиткерергә тиеш. Җырда бит аларның еллык эше, хыяллары, халыкка булган мәхәббәте чагыла. Һәрбер җырчыга без алтын сыны бүләк итәбез бит инде, тапшырабыз. Именно концертның башы дагы инде шуңа бәйле булачак. Йолдыз, алтын йолдыз каян барлыкка килә һәм ничек ул тапшырыла җырчыга. Болгар радиосы яраткан тамашачылары өчен бүләк әзерли. Смартфоны тар өчен 5522 номерына милли сүзен җибәрергә кирәк. Тантана вакытында алып баручылар номерларның берсенә шалтыратачак. Нәкъ менә бер атнадан пирамида концертлар залында Болгар радиосы милли музыкаль премиясе ияләре билгеле булачак. Пандемия сәбәпле җырның бәйрәме менә инде 2нче ел рәттән онлайн форматта уза. Тамашадан нәкъ менә безнең канал турыдан-туры трансляция алып барачак, димәк, очрашырбыз. Алия Хайретдинова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы.